Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба койбер темалар турында кыскача. Кыйммәтле смартфон рәвешендә ришвәт алуда гаепләнә Чаллы шәһәр судына Түбән Кама районы Кама аланы башлыгына шик кую чарасын сайладылар. Документларыгызны мөмкинме сүзләре урынына чәчәкләр, бүләкләр һәм яхшы кәеф. Халыкара хатын-кызлар көне алдыннан ЮХИДИ хезмәткәрләре хатын-кызлар өчен күңелле сюрприз оештырды. Россия президенты России герой Сергей Чебневның тыл хатыны Ольга белән очрашты. Подполковник Чебнев СВО башланган вакытта кораллы көчләрдә инде хезмәт итмәгән. Шулай да беренчеләрдән булып хәрби комиссариатка килгән. Россия герой исеме аңа 2024 елның августында Курск өлкәсендә күрсәткән батырлыгы өчен бирелде. Подполковник Чебнев 12 көн буена кече Локнина һөҗүменнән саклый. Украина хәрбиләре бәреп кергән Суджа шәһәре янында дошманнарны тотып калу бурычын куя. 3 полк белән җитәкчелек итеп Курск атом электростанциясенә таба ыргытылучы дошманнар юлын киртә ясый. Чебнев хәрбиләре минометлар һәм дрон камикадзе һөҗүменә эләгә. Подполковник җәрәхәтләр ала һәм геройларча һәлак була. И вел себя по-настоящему как герой. Я хочу вручить вам, и на память его детям, они тоже профессиональные военные, я знаю, чтобы в вашей семье навечно хранилась эта награда. Звезда Героя Российской Федерации. Вам большое спасибо за признание моего мужа героем. Так как мне награда по наследству досталась теперь, да, и мы будем делать все для того, чтобы сохранить память его, таких же ребят, как он, чтобы их не забыли. Все-таки это не просто история простой семьи военного, а сейчас это страница в истории России. Россия герои Сергей Чебнев турында тулырак материалны без киләсе атнада күрсәтәчәкбез. Әлегә башка темаларга күчәбез. Бүген Чаллы шәһәр судында Түбән Кама районы Кама аланы башлыгына шик кую чарасын сайладылар. Тикшерү версиясе буенча Ринат Салахетдинов 2024 ел ахырында кыйммәтле смартфон рәвешендә ришвәт алган. Алмашка ул коммерция оешмасын якларга тиеш була. Безнең материалда җинаять процессының беренче нечкәлекләре. Место работы. Муниципальное образование, поселок городского типа, Камские поляны. Должность. Глава. Башлыктан гаепләнүчегә Ринат Салахетдинов аз сүзле иде. Ира 16 Pro iPhone һәм җирле идарәче компания җитәкчесеннән аңа аксессуарлар рәвешендә ришвәт алуда гаебен таныган. Гомуми суммасы якынча 120 мең сум. Тикшерү версиясе буенча барысы да 2024 елда булган. Алмашка гаепләнүче фирманы якларга тиеш була. 6 марта 25 года Салахутдинову предъявлено обвинение в совершении указанного преступления, при этом свою он признал. В частности, Салахутдинов совершенно инкриминированное ему преступление подтверждает совокупностью собранных по делу доказательств, а именно показания самого Салахутдинова, протокол научной ставки между Салахутдиновым и Люшиным, а также иными предоставленными материалами. Тикшерү гаепләнүче өчен өй аресты турында үтенеч белән мөрәҗәгать итте. Прокуратура города Набережные Челны поддержана ходатайством следователя Следственного комитета России по Республике Татарстан об избрании меры пресечения в виде домашнего ареста в отношении Салахутдинова, обвиняемого в получении взятки через посредника в значительном размере. Яклаучы кую чарасын йорт аресты рәвешендә сайлауга каршы килмәде. Ваша честь, защита не возражает против удовлетворения ходатайства следователя избрания меры пресечения в виде домашнего ареста. Ринат Салахетдиновка агымдагы елның 5 майына кадәр өй арест рәвешендә шик кую чарасы сайладылар. Шулай ук билгеле бер гамәлләр тыела. Әйтик, аңа торак бинадан чыгып китәргә, кәрәзле телефоннан файдаланырга ярамый. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Документларыгызны мөмкинме сүзләре урынына чәчәкләр, бүләкләр һәм яхшы кәеф. Халыкара хатын-кызлар көне алдыннан ЮХИДИ хезмәткәрләре безнең телекомпания белән берлектә хатын-кызлар өчен күңелле сюрприз оештырды. Башта хатын-кызлар аларны ни өчен туктатуларын аңламадылар. Күпләр борчыла башлады, әмма бүген ЮХИДИ хезмәткәрләре шәһәр юлларына бер миссия белән чыктылар. Хатын-кызларны язгы бәйрәм белән котларга. Наступающим вас праздником. Наступающим праздником марта. Госавтоинспекция поздравляет
традиционно женщин-воителей с праздником. Поэтому желаем вам счастья, здоровья и безопасности, самое главное, дорог. Сюрприз барып чыкты. Хатын-кызларның чәчәкләрдән, комплиментлардан һәм юл патруль хезмәте инспекторларының котлауларынан күңелләре булды. Бүләкләр тапшырудан тыш дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәү турында да искә төшерделәр. Я не ожидала, я думала, проверка очередная документов. Так приятно вообще, цветы, это такая трогательная момент. Вот. Я думала, что-то нарушила. Неожиданно, но приятно очень. Спасибо. А впервые вас так поздравляют? Да. Обычно не попадала. Спасибо. Очень приятно. Акция ел сайын үткәрелә торган традициягә әверелде. Аны Шул ТВ телеканалы шәһәрнең дәүләт автоинспекциясе белән берлектә үткәрә. Вообще в восторге. Не ожидала. Я думала, что-то нарушила. Уже начали доставать госуслуги. Да. Ну, все нормально. Да, все отлично. Все правила не нарушаем, ездим аккуратненько. Акция ел сайын уздырылса да, ул һәр вакыт үзенчәлекле уза. Хатын-кызлар автоинспекторларга рәхмәт белдерде. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Яз матурлык һәм нәфислек бәйрәме бик тиздән киләчәк, ләкин хатын-кызлар инде котлауларны кабул итә башладылар. 39-нчы комплекста яшәүчеләр сюрприз ясарга һәм котларга карар кылган тулырак калдагы минутларда. Надежда Скетихина Себерке һәм көрәк белән инде 23 елдан артык эшли. 39да 13 йорты ишек алдында ул һәр ташны белә. Ишек алды җыештыручы авыр эштән курыкмый. Встаем рано, конечно. В 5 часов мы выходим на работу. Утаскиваешь мусор и потом начинаешь убирать территорию. Потом уже по подъездам, когда посветлеет. Зимой-то поздно светлеет. Летом, конечно, еще больше работы, потому что и кусты стричь, и все это, газоны чистить, и все это, мусор весь этот собирать, подметать. Бу юлы халык шулай урамга чыкты, ләкин инде ярдәм итәргә түгел, кызларны якынлашып килүче 8 март белән котларга һәм аларның ишек алларында һәм подъездларында тәртип өчен рәхмәт белдерергә. Безнең инде үзебезнең шундый традиция бара, үзебезнең менә ишек алды җыештыручыларны менә шулай бүләклибез. Менә мондай күршеләребез чыкты, аларны инде тоже хөрмәтләргә, хөрмәтләү йөзендә менә шу 7 март алдыннан Ураза бәйрәме, православный постлары бара тоже. Анардан гына түгел, менә шулай традиция буенча без аларны котлыйбыз, хөрмәтлибез, аларның эшләре өчен, шулай дворларны чиста тотканнар өчен, подъездларыбыз чиста өчен. Аларга зур рәхмәт, алар алдында баш иябез. Ишек алларында эшләү теләсә нинди зарядкадан да яхшырак диләр җыештыручылар. Шуңа күрә алар алга таба да эшләргә планлаштыралар. Иң яхшы бүләк алар өчен шауларның яхшы сүзләре ди хатын-кызлар. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Ифтар вакытлары сәхифәсенең иганәчесе флебология медицина үзәге җаваплылыгы шикле җәмгыять. Варикоз, проблемы с венами, сосуды на лице, купероз. Медицинский центр флебологии поможет. Большой штат сосудистых хирургов, проктолог, невролог, специалист по диабетической стопе, ультразвуковая диагностика. Здоровые сосуды – наша забота. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан айының 8-нче көне сәхәр ашау төнге 4-кә кадәр төгәлләнергә тиеш. Авыз ачу вакыты кичке 17 сәгать 20 минутта. Белгәнебезчә, Рамазан ул Коръәни Кәрим индерелгән ай. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям үзенең хәдисендә Коръән укыгыз, аның һәрбер хәрфенә 10 савап биреләчәк дигән. Тыңлаучылар да зур саваплар ала. Шәһәр мәчетләрендә көндә изге китапка хәтем кылалар. Коръәнне тыңларга теләүчеләргә ишек һәр чак ачык. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам һәм якынлашып килүче 8 март бәйрәме белән котлыйм. До конца месяца пройдите комплексное УЗИ 9 органов со скидкой 45%. Всего за 3350 рублей. Альфа-клиник. Звоните 200-222. 200-222. В ресторанчике «Хачапури» вкусно, уютно, как дома и по-грузински душевно.